Вах, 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 вах. Вот шәп кызык әйбер бу. Күптәннән минем дә алып баручы буласым килгән иде. Так, кая басасыз соң әле? Ә, менә болай. Әһә. Булды. Ваймы. Шәп килеп чыга минем. Хануманы уйнап туйдым. Һич туйдым шуңа. Мин бүген бу шаян калеп тапшыруын алып барам. Бергә. Тукта. Так, Фәнүр. Менә. Сәлам. Мин монда телефон кая киткән дип башым катты, синдә икән бит. Мин дә шул. Син бүген ял итеп тор. Ана тегендә утырып. Мине кара, вах. Ә мин бүген шаян калеп тапшыруын алып барам. Подписчиклар, әйдә, каясыз? Соң аны князь алдан ук әйткән булсам, мин килеп тә тормаган булыр идем. Ә, шулаймы? Әйе, әйдә башлыйбыз дип әйт тә башлыйк инде. О, вах, вах, вах. Әйдә, башлыйбыз. Вах. Мин бүгенге тапшыруның алып баручысы. Фәннур урынына утырам. Бер, ике дидем дә кул китте, тән дә китте, баш тотынып калды шунда. Мин, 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 мин кыш килүдән куркам. Минем буем метр сиксән, ә ширмам метр җитмеш кенә. Менә хәзер печәнгә барып көтүдә йөрсәң иде. О, пойду. Ха, сегодня, говорят, будет Шаян ТВда добрая гулянка. Бүген Калебнең кунагы тылсымлы кеше. Ул кагылса, җансыз предметлар җанлана. Ә курчаклар сөйләшә үк башлый. Димәк, бездә кунакта Дилүс Хуҗиәхмәтов дигән сүз. Ул Курчак театрында 14 яшеннән. Ул Тантана премиясенә инде өченче тапкыр лаек була. Ул теләсә кайсы курчакны иң оста артист итә ала. Ул Татарстанның атказанган артисты Дилүс Хуҗиәхмәтов. Менә Дилүс белән таныштырдык. Инде монда безнең әле Дилүс үзе генә түгел, тагын кемдер килгән. Менә гафу итегез, сезне әйтеп китмәдем баштан ук. Сезне танышырга мөмкинме? Исемегез ничек сезнең? Вах! Мин бүгенге тапшыруның алып баручысы. Фәннур урынына утырам. Фәннур урынына? Әйе. Мин Ханума спектакленнән князь Вано Пантяшвили. О, князь, бик шатбыз синә танышуга. Сез шундый матур князь. Гафу итегез, князь, минем менә бер сорау э, борчый күптәннән инде. Менә Курчак театрында менә Дилүс аңлашыла, менә Дилүс кайтып киткәч, башка артистлар кайтып киткәч, э, курчаклар нишли ул театрда? Шуны серен ачмассыз микән безгә? Сезнең белән килгән-килгән сөйләшеп алыйк инде. Аннан соң Фәнүр янына барып утырырсыз, бергәләшеп алып барырсыз Фәнүр белән, мин каршы түгел. Нишлибез инде? Спектакль беткәч, сагынып җылыйбыз да. Реквизиторскийга кереп ятабыз, шул. Ятып кына торасыз моны? Әйе. Нишләп сез үзегез бәйрәмнәр оештырмыйсыз, курчаклар белән белән инде кереп ятасыз, караңгыда ятасызмы? Нишлисең инде, шулай, шулай корылган. Мин нигәдер шундый кызыграк итеп күз алдына китергән идем. Сезнең нидер төнге тормыш бар театрда дип уйлый идем. Курчаклар җанлана үзләреннән үзләре төнлә дип. Алай түгелмени? Юк, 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 юк. Менә Дилүснең бер якын дустын күрдек инде. Ә хәзер башка дусларына карап китик әле. Ну ничего, ничего. Вот женюсь, рассчитаюсь с долгами и уеду от вас, но... О, в Париж! Париж! Аны карадым мин. Белмим, мин бу э, менә бу спектакльне мин карадым. Мин бу э, ул безнең кечкенә балалар өчен, бик кечкенә балалар өчен куелган спектакль. Бөтен кешегә әйтеп чыктым, мин бу спектакльгә барыгыз зинһар өчен дип. Чөнки миңа шул хәтле ошады ул. Рәхмәт. Бу спектакльне әлбәттә кечкенә балалар да һәм сез әйткәнчә инде күбрәк зур тамашачы яратып карый. Нигә алай икән ул, әйме? Белмим, барыбер бу дөньяның шундый кыенлыкларыннан, эштән арып, шундый ялда балалар белән килеп, миңа калса, зурлар да ял итеп кайталар. Ничектер бала чакларына кайтып, бәлки искә алалардыр. Профессия сайлаганда сезгә кем яисә нәрсә ярдәм итте? Син бит 14 яшеннән кереп киткәнсең. Әйе. Ничек алай булды ул? Минем җырчы буласым килгән иде. Шулаймыни? Тик ул елны нишләптер шулай булып чыкты ул, хор классына гел кызларны гына җыйдылар. И мин әйтәм, ярый алайса, театральный класска керәм дә, анда барыбер сольфеджио бар, вокал керә, барыбер җырларга шунда өйрәнәм дидем. 8 класска хәтле укыдым. Лицейда, мәктәптән тыш инде, музыкальный лицейда. Һәм Ул вакытта аттестат та бирделәр кызыл. Төрле-төрле конкурсларда, шәһәр конкурсларда, республика күләм конкурсларда җиңүләр яулап, әни белән шулай 9 классны бетергәч, э, кухняда чәй эчеп утырганда радиодан ишеттек. Менә Чаллы курчак театры училищега артистлар җыя. Кемнәр инде яхшырак үзләрен күрсәтә, эшкә дә алалар диделәр инде. Безне, әлбәттә, ул кызыксындырды, чөнки барыбер э, театр белән бит инде хәзер тормышны бәйлисе килде, театрның ни икәнен күрдек. Әмма нигә курчак театры бит бу? Менә иң кызыгы, иң кызыгы шунда. Мин бардым әни белән, э, әзерләндек инде, э, бөтен экзаменнарны үттек һәм шунда каршыбызга дүрт система йөртү курчагын куйдылар инде каршыма. Менә аңлата инде э, главный режиссер, менә монысы ди марионетка, монысы планшет, монысы э, э, инде тростевой курчак, шулай, шулай аңлатып чыкты инде. Һәм мин менә шунда җанып кызыктым шуңа. Аның авырлыгына ул йөртеп күрсәтә, менә ди, әгәр дә син теләгең була икән ди, синең ди теләгең була, син ике елда ди күзеңне йомып, партнерны кайда икәнен белеп, рәхәтләнеп эшли аласың ди. Ширма артында Яисә инде безнең бит инде ачык идарә торган, идарә итә торган ханума кебек курчаклар да бик күп. Алда йөрибез инде без курчаклар күтәреп. Шул көнне мин моны йөртергә өйрәнәчәкмен дип куйдым үземә. Укырга кергәч әле җәйге ялларга хәтлек. Әгәр киләсең килә икән, спектакльләргә кил. Без сиңа ширма артында күрсәтербез, анда да утырып алырсың. Ул бик күп э, бик күп булышты инде менә ул ширма артында утырулар шул этәргәндер мине чөнки мин ул артистлар алар минем өчен алла кебек иделәр ул вакытта башка дөнья кешеләре малай алар шундый теге ерактагы кешеләр аларга алар белән барып исәнләшергә ярый микән шундый менә шундый хисләр белән э, сентябрь аенда казан Театр училищесына кердең, Кердем. Мени сез күп рольләрне уйныйсыз. Хайван рольләрен, князь ролен. Ә моның мени тавышын авырмы чыгарырга? Ничек чыгарасың? Хәзер инде авыр түгел. Чөнки безнең инде менә курчак театрында ул гомумән без әлбәттә курчакның маскасына художник ясаган характерына туры китерергә тырышабыз инде. Тавышны, әйеме? Тавышны, әйе. Беренче менә курчак белән очрашу көнендә э, репетицияләр башлангач, безгә курчакны биргәч, без иң беренче репетиционный залга кереп, көзге алдында ул курчакның мөмкинлекләрен тикшерәбез. Менә ул курчак ничегрәк менә карый ала, э, кайсы э, характер белән йөри ул. Репетиция барганда характерына тавыш үзе керә. Курчакка да син нәрсәдер бирәсең, әмма курчак та сиңа нәрсәдер бирә кебек, әйме? Кыямәт ясый, ясый, тавышны ясый, ясый аларга ошый бара. Миңа Гөлчәчәк. бөтен бөтен артистлар, анда артистлар гына түгел, гомумән, анда эшләүче бөтен кеше дә ниндидер курчакка ошаган, курчак чалымы бар. Инде шундый сораулар бирәләр. Ә сез курчагыгыз белән сөйләшәсезме? Соң әйтәм, Бөтен серләрне миңа сөйләп барам. Бардыр инде. Әзрәк тилерәк булсаң инде, сөйләшеп утырасың. Тик барыбер Сөйләшергә кеше булмаган. Мин сөйләшмим әйтәм. Тик барыбер мин ул курчакны ничектер хөрмәт итеп, аңа барыбер спектакль алдыннан ничектер хөрмәт белән барыбер бисмилла итеп, ул курчакны зурлап тотып ул спектакльне уйнарга чыгам. Чөнки барыбер курчак ул җансыз предмет булса да, спектакльдә иң төп рольне ул уйный. Диана Даяновна безнең педагог-организатор очраштылар оештырды. Һәм без менә шунда э, алып барадырык э, иң спектакльдә кулланыла торган һәм төрле-төрле система курчакларын. Һәм мин шунда Зөхрә э, Таңга Чулпан Айга Зөхрә спектакленнән Лачын курчагын алып барадыр. Мин чыгарам да һәм балалар барысы да: "Һо! Ул бит сезгә ошаган, диләр. Һәм чыннан да нишләптер миңа ошаган. Аның да шундый сакалы да бар. Аны э, рәссам да бәлки ошатып ясыйдыр артистка. Ул кемә уйнаячагын белеп ясыймы, юкмы? Э, Юкмы? Бу спектакльне чынлап шулай ул. Бу спектакльне мин өченче класста укыганда караган идем. Һәм шул Шундый кыяфәтле идеме ул? Нәкъ шушы курчак. Шул ук курчак иде? Нәкъ шушы спектакль, нәкъ шушы курчак. Бер яшьтә сез аласыз ул курчак белән. Сез балачакта нинди уенчыклар белән уйнарга яраттыгыз? Машина белән, әлбәттә. Курчак белән уйнаучы дусларны тыңлап китик әле Дилүс турындагы фикерләрне. Әйдәгез. Безгә килде яшь кенә артист, әйме, күзләре очкынлы, андый, андый кешеләр бик сирәк була. Безнең И кызык Шүрәле спектакле башланып китте. Бер заман Дилүс белән капма-каршы килеп биибез. Анда уртада Марс тора. Марс та бии. Бер заман шулай биеп уртага карасак, безнең Марсыбыз юк. Дилүскә мин Дилүскә карадым да, Дилүс миңа карый. Кая Марсыбыз дип карасак, идәндә җыгылып ята. Моның аягы таеп киткән дә Марсның инде. Биюдә идәндә калды инде, без көлә-көлә кереп киттек, спектакльне дәвам иттек. Безнең спектакльләр бар. Э, алар алдыннан грим белән бизәнергә кирәк инде. Ул үзенең гримын һаман оныта. Онытамы шунда махсус алып килмиме, белмим. Һаман миннән сорый. Әйтәм, ал, куллан. Бер алды, ике алды, өч алды. Дилүс шәһәр егете ул, шәһәр мәктәбен тәмамлаган. Кайвакытта белеп бетермәгән җирләре дә бардыр текст өстендә эшләгәндә. Ул бер дә кимсенеп тормый. Килә дә сорый, Фәнзилә апа, менә бу җирдә, бу текстның логикасы кая, э, аннан соң басымны кая куерга икән, яхшырак дип сорый торган гадәте бар. Кимсенми, сорый. Анарга андый кешегә навстречу барасың, беләсеңме, белмисеңме, өйрәтергә тырышасың, конечно. Тагын әйтәсем килә, әгәр дә син ярдәмгә мохтаҗ икәнсең, анарга әйтсәң, ул эшең синең уже эшләнелгән дип санарга була. Кара, синең өчен иң свежий грим алып килдем. Менә срок годности аның 2015 елга хәтле. Мә, дустым, рәхәтләнеп куллан. Яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Князь сөйләмә нәрсә ди анда князь? Әйе, князь белән без сөйләштек. Э, сорауларны миңа бирергә ул рөхсәт итте. Калган үзем төшерәм диде. Э, димәк, беренче сорау Дилүс, Курчак театры артисты нинди роль турында хыяллана икән дип сорыйлар. Рольдән тормыйдыр инде ул. Күбрәк нинди режиссерлар белән эшлисең килә? Нинди режиссер? Алар күп инде. Алар күп инде, күп, чынлап. Күп фестивальләрдә булгач, күп режиссерлар да мине белә, мин дә күп режиссерларны беләм. Һәм Ә менә шулай барып кайту мөмкин булса, бүтән театрда эшләп йөрү мөмкин буламы микән ул? Ул сер түгел, әлбәттә. Мине һаман да чакыралар. Күп кенә театрларга чакыралар. Тик э, а, Казан театрына күчкәч, күп кенә э, җирдән шалтыратып инде, Мәскәүдән дә, Санкт-Петербург шәһәреннән дә шалтыратып, нигә син Казанда калдың дигән сораулар бик күп булды. Чөнки Чаллыдан Казанга гына күчәсең, әйдә Мәскәүгә. Юк, мин татар теленә гашыйк. Һәм менә бүгенге көндә минем балаларым да татарча сөйләшсен дип, мин татар телен яратып Әкият курчак театрына килдем. Мин махсус татар татар группасына килгән идем. Инде э, спектакльләр куелганда мин инде рус группасында да алып рус спектакльләрендә уйната башладылар. Сез спектакль куярга алынсагыз, ниндирәк булыр иде ул дип сорыйлар. Мин барыбер классический спектакль куяр идем. Чөнки хәзер режиссерлар барыбер ниндидер перформанска күчеп, алар барыбер яңартып, инде тростевой курчакны онытып баралар. Шуңа мин әлбәттә тростевой курчак белән э, таякчыклар белән аңлыйсыз бит тростевой курчакның нәрсә икәнен, бит? Таякчыклар белән тотып уйнала торган. Курчак ул тростевой. Ә менә нинди ырымнар бар сезнең курчак театрында? Э, Ана күзләре спектаклен яңадан сәхнәгә чыгардылар. Нәкъ сдача вакытында, спектакльнең сдачасы вакытында баш өзелде. Бауны тартам, тау иясе, җибәр Саякуны, җибәр, тартам инде теге бауны. Һәм шул вакытта без инде Юра белән мизансцена эшләнгән бит. Бер, ике, өч дибез дә артка таба китәбез дибез. Ә Юра нишләптер, бер, ике дигәч артка таба китергә уйлады. Мин шулай башны кул белән Тоткан килеш бер, ике дидем дә кул китте, тән дә китте, баш тотынып калды шунда. Хәзер Хануман спектакле. Сдача бара. Мин анда Кемнең башы өзелде? Князьнең? Башында җырлап килеп тә чыктым, җырлап барам, сәхнә буйлап. Хоп, башы килеп тә чыкты. Ятып торыйм әле, мин әйтәм, башым югалды. Шуңа шуннан куркып калды. Әтәч, мин бу ниндидер миңа шундый ни бар бу театрда. Мин бөтен курчакның башы өзелә башлады. Шу анарысын инде теге икенче премьерада курка-курка гына үзем тикшереп бу юлы өзелмәсә ярый. Шуңа ышану ниндидер күңелдә ятып калды. Премьера алдыннан нәрсә ярамый, бәлки инде бергә ярамыйдыр кемнең. Ул ырым түгел инде ул. Шәхсән менә мин яратмыйм менә. Мин әзерләп төшеп киткәнне, менә әзерләп курчакны менә мин спектакль алдыннан урынына куеп, спектакль башланганчы инде карап, бөтен җирен тикшереп, э, репетициядән соң әзерләп куеп киткәннән соң берәрсе алып уйнап караса. Яратмыйм менә, нишләп белмим, яратмыйм. Дилүс, Син бик оста йөртәсең инде курчакларны. Аңлашыла курчак театрындагы курчаклар. Ә менә бездә безнең гади курчаклар аларның бер тапкыр да спектакльдә уйнап караганнары юк име? Менә аларга җан кертеп карыйк әле әйдә. Менә берәрсен сөйлә һәм мин нәрсә эшләргә кирәк икәнен әйтәчәкмен. Иң җайлысы аю. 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 Аю бик курыккан. Бик курыккан аюны күрсәтергә кирәк. Куркам, куркам. Нәрсәдән куркасың? Мин, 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 мин кыш килүдән куркам. Җылылыкны һаман квартирларга бирмиләр. Син квартирда яшисеңмени? Мин бит, мин бит Казан аюы. Казан аюы. Яңа зоопаркка һаман күченә алмыйм. Монысын алмыйм мин, куркам. Кайсысын? Монысын. Кыз түгелме соң? Бик каты сыланган. Шаян калеп тапшыруында тәмле итеп чәй эчерттеләр. Берәрсе ашаттылармы соң, берәрсе ашаттылармы соң? Бик тәмле булды, кара. Нәрсә ашаттылар, нәрсә ашаттылар? Мин күрмим дә корсагыңны нәрсә ашатканнарын. Мин яраткан банан, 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 банан әзерләп куйганнар. Шулай. Ай, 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 каямрак киттең. Төш, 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 булды, булды, утыр, утыр. Дилүсне мактый. Абау, бигрәк куркыныч уртасы. Җитте, кеше куркытып утырырга. Мин алмадым ул алманы, урламадым дип аклана. Мин алмадым Ул алманы. Әгәр э, тәүлектәге вакыт 6 сәгатькә артса, сез аны нәрсәгә багышлар идегез? Гаиләмә. Дилүс, сездә бик матур исем. Ул нәрсәне аңлата? Ди ул э, гарәп телендә душа. Җан? Җан. Җан, рух. Э, үс, алар телендә дә шулай ук үсә торган, үсүче, шуңа э, җан, җанны... Рухның киңәюе кебек килеп чыга инде. Шулайрак аңлашыла. Ночь перед Рождеством спектакленнән өзек карап китик әле. А нет! Пойду. Я еще не был у дьяка в новой хате. Там сегодня, говорят, будет добрая гулянка. Да, батька, иди. Чего это? Пойду. Иди. О, темно. Пойду. Иди, иди. Ну ладно, пойду. О. Дилюс, хәзер шул тавышын чыгар әле менә Чупның тавышын хәзер без янда утырганда. О, ты кто? Бусы Патюк. Әй, Батюк, Чупныкында. О, пойду. Ха, сегодня, говорят, будет там Шаянтова да добрая гулянка. Ярар, ярар, анысын әйтмим инде, анысын әйтмим. Болар сөйләшә башладылар. Димәк, Мин әйттем, кемнәр сөйләшә курчак белән? Син яраткан әкият һәм ни өчен? Минем бала чактан ук яраткан әкият ул Морозко әкияте. Балаларым да һаман үлеп карыйлар, алар караганда мин дә утырып карыйм. Көнгә ике карасалар, ике карыйм. Ә син үзең кемне уйнар? Син яраткан э, герой. Мин бәләкәй чактан ук Баба Яганы уйнадым инде. Ул вакытта инде бала чактан ук мин Роуның бөтен әкиятләрен ярата идем. Һәм, әлбәттә, Милярның уйнавына шаккатып, мин аңа пародияләр ясый идем, пародировать итә идем. Өйдә дә. Минем буем 1,80 м, ә ширмам 1,70 м кенә. Шуңа мине... Ун сантиметрны гел бөгәргә туры Шуңа килә. мине Театрда ширма артында уйнаганда знак вопроса диләр. Дилүс бит әле ул мультфильмнарны да тавышландыра. Берсен карап китик әле беразык. Сак бул! Шарлавык! Шарлавык! Кара елгага ач күзеңне! Сәлам, Халвар! Шарлавык! Кара, шарлавык! Борылып кара! Шарлавык! Кара, шарлавык! Шарлавык! Шәһәргә яңа транспорт кертергә уйласалар, аның нинди төрен тәкъдим итәр идегез? Очып йөри торган. Пробкада утырмый торган. Ул вакытта гаиләгә вакыт күбрәк кала. Безнең хәзер монда мультфильм биреләчәк. Карлсоннан өзек. Инде бөтен кешегә таныш Карлсон мультфильмыннан. Һәм менә шундый хәл ди. Балаларың бик бирелеп мультфильм карап утыралар иде Карлсон. Һәм телевизорның тавышы бетте. Һәм син дә әлбәттә мультфильмнан тавышлана торган кеше буларак. Әйе. Ух ты! Оу, вот, шәп булды жуылды. Так, киеп куйык әле моны, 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 моны. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Эй, Карлсон, ә син миңа кайчан көчек алып киләсең? Кайгырма, синең өчен минем 101 көчегем бар. Та-та-та-та. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Тыңлап кара әле, ашыйсым килә. Ой, синдә варенье бармы? Чак кына варенье биреп тор инде. Моторым утыра, бир инде. Варенье? Юк, әни бит сиңа бирмәскә кушты. Нәрсә? Әни? Шушы яшеңдә әнине тыңлап торасың. Әгәр киләчәктә килгән кешене очратсагыз, аңа нинди сорау бирер идегез? Бәлкем, хәзер бит инде бик теге кеше куркып яши, сугыш башланыр дип. Балалар өчен дөнья тыныч була микән дип сорар идем. Шулайдыр. Анда, анда безне ни көтә дип сорыйсым килми, чөнки барыбер э, һәрбер әйбернең үзенең интригасы булырга тиеш. Алай кызыграк. Ә үткәнгә кайту мөмкинлеге булса? Чаллыда тусам да, Чаллыда укысам да, мин инде Төп әйтәсем килә, авылда үскән малай. Чөнки авылда барыбер эшкә өйрәндем. Ирләр эшенә. Авылда барыбер ничектер дәвәни тәрбиясе алдым, дәвәти тәрбиясе алдым. Шуңа бәлкем менә шул чакка шул берәр көнгә кайтып кайтып киләсе килә. Иң рәхәт чак, иң рәхәт чак шунда иде. Иң рәхәт чак шул булган икән. Менә хәзер печәнгә барып көтүдә йөрсәң иде. Безнең көтү идек, менә бүген башланды. Кайтмыйсың безгә? Юк, иртәгә берсе көнгә спектаклем бар. Балаларың спектакльләр йөриме? Баштарак кыз кычкырып та ала иде. Мин килеп чыктым, татарча спектакль бара. Минем кыз утыра. И кырда утырган бер кызга. Это мой папа. Это мой папа. Папа, привет! Курчак театрында барыбер без э, карап өйрәнәбез. Без күбрәк э, карыйбыз инде кеше, кеше, кешенең манерасын булса инде. Э, Кәҗә ролен авылда кәҗәне карап утырдым бер-ике сәгать. Шулаймы? Кайттым да карадым. Шулай дими? Нишли ала ул кәҗә, ничек э, көнен үткәрә, ничек хәрәкәтләнә. Мин бик кәҗә күргәнем булмагач, шаккаттым ул кәҗәнең сикерүенә. Курчакларның төрле формалары бар бит әле. Син уйнап карамаганы бармы? Әйе, системалары. Ниндидән уйнап карыйсың килә? Ике спектакльдә генә уйнадым. Марионетка курчагын. Тик ул марионетка курчагы иң э, уңайлысы иде. Ул штоковая марионетка дип атала иде. Ул бик уңайлы, анда җепләре дә инде ике кулда да, ике аякта һәм башта бетте. Ә минем менә чып-чынлап чын марионетка курчагын өйрәнәсем килә. Сине андый катлаулы марионетка курчаклары белән дә күрергә язсын безгә дип. Калеб тапшыруын тәмамлыйбыз. Килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Сау булыгыз. Е, ничек, ничек князь, алып баручы булып каласыңмы Шаян ТВда? Ой, Вах, вах, вах. Эх, Дилүсне тыңлап утырдым, утырдым да аңладым. Булмый миңа ансыз яшәп. Ярый, Фәнүр, үзең алып бар бу тапшыруыңны. Эх, Ярый. Аның белән китәм. Сиңа әйтәм. Аңладым инде, аңладым. Ярар. Минем белән кайтырсың. Ярый, ал, алай булгач инде, князь, э, әйдә менә бүгенге тапшыруны тәмамла да театрыңа кайтып китерсең. Хей! Вах! Һәммәгезгә дә матур тормыш. Сау булыгыз. Мине карага курчак театрына килегез.